Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayırlı günler. Allah subhanahu teala hayırlı turmuşlar nasip etsin. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Euzu billahi mineşşeytanirracim ve beşşirillezine amenu ve amilus salihati enne lehum cennetin tecri min tahtiha'l enhar. كلما رزقوا منها من رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرات وهم فيها خالدون di. Yani şadlandır ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de kimde kim iman getirip izgi amel kıldı ise onarga aslarından, ağaç aslarından şiltire bakıp durgan şişmeli cennetler, cennetteki bakşalar bulur diye. Andağı türlü-türlü rızıklar, türlü-türlü şuşundu Allah Teala'nın nimetlerin tatırlardı. Tatıgan vakitte, şul vakitte, oturgan vakitte, cennette oturgan vakitte karar edip bir-birisi bilen söyleşirlerdi. Biz bir dünyada da mana okşaş bulgan rızıklarını aşağan edik. Lakin bunun lezzeti şul kadar tağın da yuvarda iken deyip söyleşirlerdi. Ondan sonra onlarga Allah subhanahu teala hurilerini yani hur kızların şuşunday gılmanlar vildanlarını nasip ederlerdi. Her kişi özünün derecesinde bulgan yani cennetinin özünün bir baskışına kirdiler. Çünkü cennet 8 cennet var ekanligini bilamiz. Allah subhanahu teala her birisinin özünün ameline qarata, onun iman getirip şuşu amel qilganına qarata ayırım-ayırım şuşu cennetlerine belgilerdi. Şimdi o beşşir şadlandırdı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu meselede mindi beşşir olarak getirildim diye dünyaya. Yani şadlandırıcı olarak getirildim. Allah subhanahu teala'dan hayırlı bir şu şimdi söz bilen Allah Teala'nın sözü bilen şadlandırığa. Eğer de iman getirdiniz ise, eğer de ihlasdan ko'ngilingizda o'zingizning Alloh taolaga qarata bo'lgan bir munosabatni topdingiz ise, ishondingiz ise ihlos ko'ngildan. Onlardan başka hiç bir nindi ilah yo'q. Onlardan başka hiç bir nindi tabınırga, ibadet qilirga loyiqli bir narsada yo'q ekanligini o'zingizga singdirib qo'ydingiz ise, tira-yog'ingizga qarab da butun yerda da Alloh subhanahu taolaning qudratini ko'ra bila boshladingiz ise, u vaqtda sizni Allah Teala şadlandıra cennetleri bilen. Ne için cennetler bilen şadlandıra? Ne için tamoklar bilen korkuta? Nezir, nezir degen sözü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin tamok bilen korkutuşu. Beşir Allah Teala'nın cennetleri bilen şadlandırışı. Ne için şurayı şadlandırı degende barmağını şırpı bilen gine azrak pişirip gine alsan da kopma erni. Alay da tugil, eğer de nindidir bir kesilse yoki başka türlü avurtu bo'lsa nechik erni, eng tag'inda ernitila turgani ana kishining biror narsa nacharlik ishladi da uning vijdoni nechik qaynay boshladi da vijdoni erniy boshlaydi, kishining ko'ngli erniy. Bit Damoqda şuşu ernüler minglagan topqir, millionlagan topqir ortiqroq bo'la. Sening vijdoning da erniyashak, sening taning da jafa chegashak, sening butun turishing, vujuding jafa chegashak, erniyashak. Ul shunga ko'ra shodlandirdi, ernimas sizning dey. Vijdon g'azobi degan tushuncha bor. Uning vijdon g'azobini bildirmas uchun odam bolasini tartibli bo'lirga kerak. Tertipli bo'lur uchun Alloh taolani qabul etirga kerak. Alloh taolani qabul etu degan so'z iymon keltiruv. Iymon keltiruv narsa u la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan so'zga to'g'ri bo'lib qolib, shuning bilan yashau. Alloh taoladan boshqa hech bir iloh yo'q. Ibodat qilirlik. Muhammad sallallohu alayhi vasallamning elchisi deb o'zimizga takrorladik esa, Alloh taoladan boshqa iloh yo'q degach, demak nafsga tobinmaymiz. Nefis elle narsa sorar ol. Nefis zo'r jetekchi bo'lirga da tili yo'l. Nefis ishlamazga da tili yo'l. Yalqov. Nefis temni oshirga yarata. Nefis kishini ranjitirga yarata. Nefis kishining so'ramisha aybirini olirga yarata. Nefis kishini nechikda bo'lsa toptab ezib ketarga yarata. Nefis elle narsalar. Nefis zinoni da yarata, qog'aroqlikni da, kishini da o'tirtira nefis. Әлбәттә, әгәр дә без нәфескә шушылай таянсак, әгәр дә анарга табына башласак, аны илаһ дәрәҗәсенә китерсәк, Аллаһ Тәгаләне без санга да сукмый торган булабыз. Яки инде үзебезнең берәр төрле дәрәҗәгә карата булган табынуыбыз булса, бер төрле җитәкчене күрәбез дә, анарга Аллаһка табынган кебек табынабыз. Ул булмаса, бу дөньяда бернинди рәт чират чыкмас иде дигән булабыз. Ул үлеп китә. Чөнки дөньяда куллу ман галәйһа фан. Бөтен дөньядагы бөтен булган нәрсә, бөтенесе дә фани, бөтенесе дә юкка чыга. Бүген бар, иртәгә юк ул. Ва ябка ваҗһу раббика зул җәлали вал икрам. Икрам. Аллаһ субхана тәгаләнең әнә ул гына бакый. Ул үзгәрми Аллаһ Тәгалә. Һич үзгәрсез. Һич үзгәрешсез. Аллаһ Субхану Тәгалә. Шуңа күрә гыйбадәт кылырга лаеклы бер дә үзгәрүсез, үзгәрешсез тора торган, бакый булган, мәңге, мәңге, мәңгелеге дә әйтерлек түгел булмаган Аллаһ Тәгаләме яки бүген иртәгә юкка чыгып китә торган бер дәрәҗәле кешеме, яки малмы? Син малга табынасың икән. Мал бүген бар, иртәгә юк ул. Китерә дә берсенең башына китереп суга да акчаны әнә алмаштырып куялар да, синең 1000 сум акчаң бар, и ул бер тиенгә дә калмый. Ничә тапкыр алмаштырдылар бит инде. Сугыштан соң бер тапкыр, аннан соң нидән соң бу 90 елларда тагын бер тапкыр алмаштырдылар, тагын алмаштырдылар. Әнә ул, әгәр дә син акчага табынасың икән, ул бер күтәрелә, бер төшә аның бәясе, әйбердә. Әгәр дә син ниндидер башка төрле ир кеше хатынга, хатын кеше ир-атка табына икән, матурлыкка табына икән, матурлыкны күрәсең килсә, 80, 70, 60 яшьлек кешеләргә кара, матурлык кайчандыр китә ул, картая кеше. Син әгәр дә көч-куәтем бар дип табынасың икән, Мөхәммәд Алины кара. Мөхәммәд Али сугып кешене үтерә торган кеше иде. Нишләде? Бер шарпы тартмасын да күтәрә алмас, авторучка дәрәҗә, авторучканы да күтәрә алмас дәрәҗәгә килеп җитте. Вафат булып та китте бу дөньядан иң куәтле кеше. Иң күп 250 килограмм тимерне күтәрә торган Алексеев дигән штангист бар иде. Ул да шарпы тартмасын да күтәрә алмас дәрәҗәгә җитте. Син куәтең белән мактанма ди. Башка нәрсәгә, гыйлемгә табынасың икән, синең бер көн килеп җитәр дә, Аллаһ Субхана Тәгалә синең әнә акылыңны алыр да куер, гыйлемең бетте. Акылың китте исә, мәсәлән, зиһен бетте, онытты. Табынырлык бер нәрсә юк бу дөньяда. Бер нәрсәгә табынып булмый. Шуңа күрә ла илаһа иллаллаһ, Мухаммад Расулуллаһ. Ни өчен Мухаммад Расулуллаһ дип өстәп куябыз? Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә белгертте моны. Ул белгертмәгән булса, халык наданлыкта иде. Белүче юк иде. Безнең төрки бабайларны карасак та. Я тегендә агач төбендәге хуҗага табыналар, я тегендә чишмә хуҗасына табыналар. Аларның хуҗалары Тәңре дип, күк, күк тәңресе дип шушылай табына торган булганнар. Белмәгәннәр Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген. Төрле-төрле нәрсәләргә табынганнар. Башкалары да бүгенге көндә дә андый табынучылар күп. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгаләне иман эзләп таптың исә, алардан башка бернинди зат юк. Алардан башка бернинди илаһ юк. Бары тик Аллаһ Тәгалә генә. Бу дөньяда бөтен нәрсәне Аллаһ Тәгалә бар кылган һәм шуннан чыгып изге гамәл кылдың. Изге гамәл нәрсә? Аллаһ Тәгалә риза булган, хәләл булган, ашаганың хәләл, кылганың хәләл, йөргән юлларың хәләл, ул вакытта изге гамәл булып чыга. Аллаһ Тәгалә кушканны үтәдең исә, иң беренче изге гамәл, биш тапкыр намаз. Ни өчен намазны укырга кирәк соң дигәндә, ә ничек соң син Аллаһ Тәгаләнең колы дип әйтәсең дә, Аллаһ Тәгалә әйтә, биш тапкыр намазны укы ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу биш тапкыр намаз укыган кешенең дөньясы киң була ди. Бер намазны калдыр, намазга битараф булып берәр намазны калдырды исә, дөньясы кими баш, фәкыйрьлеккә төшә башлый ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи Әбу Хурайрадан килә. Намазга битараф булган кеше берәр намазны калдыра башлады исә, шушы дөньясын да Аллаһ Субхана Тәгалә анардан тартып ала башлый. Ахырдан намазларны укымаска битараф булып йөри исә, Аллаһ Субхана Тәгалә моны мөртәтлеккә китерә ди. Мөртәт дигән сүз нәрсә? Диннән чыкты дигән сүз. Диннән чыккач нәрсә булды? Аллаһ Тәгаләне хуҗа иттереп танымый, коллыктан чыкты һәм Аллаһ Тәгаләне кирәксенми. Аллаһ Тәгалә әйтә, син мине кирәксенмәгәч, мин дә сине кирәксенмим ди. Яшә үзеңчә, теләдең ничек яшә. Һәм адәм баласы теләде ничек яши башлый, һәм ахыр вакытында, ахыр сулышында гына аңга килә дә, Фиргаун яки Карун кебек, Я Раббым, мин дә иман китердем, әнә иман китергән бәндәләр кебек дип акырмакчы була да, Аллаһ Тәгалә әйтә, соң ди. Вабәшширилләзина аману ва амилус салихат. Иман китереп изге гамәл кылучыларны шатландыр, я Мөхәммәд, ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә. Җәннәтләр, ай, ул тәмуг утының рәнҗетүе, ай, аның әрнетүләре, ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу безгә сөйли хәдисләрендә. Бик каты әрнеткеч, бик каты куркыныч. Ә җәннәттәге ләззәтне әйтеп бетергесез, ди. Әйтеп бетергесез. Бөтен нәрсә бар адәм баласына. Бит адәм баласы бу дөньяга килде исә, Бу дөньядан киткәннән соң, хәшр булганнан соң, кыямәт мәйданында Аллаһ Субхана Тәгалә яңадан җан белән тәнне бергәләштереп, мәңгелеккә калдыра. Мәңгелектә, шуңа күрә Аллаһ сакласын, рәнҗетүләргә, әрнүләргә, тәмуг рәнҗетүләренә, тәмуг әрнетүләренә эләгергә Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезгә дә шушы җәннәтләре белән ләззәтләнергә насыйп итсен һәммәбезгә дә. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтәү вә фил ахирәти хәсәнәтәү вә кина азабаннар. Аллаһу акбар.